Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar, isәнмесез Саба Дулкыннары телевидениесі чираттагы атна информацион программасын карарга чакыра. Бүген 29 июль, Җомга көн, район тормышы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Җәйге каникулларны файдалы итеп, мәктәп укучылары ял чорында эшкә урнашып тәҗрибә туплый. Балаларның каникуллары төрле юнәлештәге лагерьларда да ял итеп үтә. Райондашларыбыз 90 яшьлек күркәм юбилейларын билгели. Өйрәнмичә хезмәт юк, хезмәт итми хөрмәт юк. Республикада ел сайын җәен 10 мең үсмер эшкә урнаша. Шу этапта идән юып та акча эшләргә мөмкин. Кесә ягын кылынайтырга теләгәннәрне төзелеш, авыл хуҗалыгы, әйләнә-тирәне яшелләндерү һәм башка өлкәләрдә көтәләр. Безнең Саба районыннан бу җәйдә 735 мәктәп укучысына эш тәкъдим ителгән. Аларның 13-ы 3 айга бүленеп, Иген авыл хуҗалыгы кооперативында эшли. Райла Галәвина хәбәре. Иген авыл хуҗалыгы кооперативында урак өсте вакыты хәзер. Басу кырларда үсеп җитешкән яшеллек биредәге чокырларга синаж итеп салына. Иртә таңнан КАМАЗлар олау йөк белән кайта китә кызу эштә. Гомумән биләмәсе зур булган бу оешманың һәр почмагында тормыш кайный. Алда торган урак компаниясе да ашыктыра. Иген икмәкне урнаштыру алдан да зур әзерлек сорый торган хезмәт. Шуңа эш кемгә дә җитәрлек. Җәйге ялда мәктәп укучыларын эшле итү программасыннан да бик теләп файдалана кооператив. Үсмерләрне июнь, июль, август айларына бүлеп, вакытлыча үзләренә эшкә алалар. Агымдагы июль аенда мәсәлән 5 егет аларда төрле эшләрдә булыша. Барысы да кагыйдәләргә буйсынып гамәлгә ашырыла. Иртән алар 8-гә эшкә килә, офиска кереп инструктаж үтәләр, кулларын куялар, аннары җитәкче нәрәде белән эшкә керешәләр. Иген кооперативы хуҗасы Зөфәт Зарипов һәр көнне укучылар белән шәхсән үзе очраша. Балалар килгәндә без балаларны җәй аенда көтеп алабыз, чөнки безнең печән чабу, шу беләннәре утау чәчәк арасындагы складларны себерү, җыештыру эшләре бар. Һәм икенче әйбәт балалар безнең бөтенсе дә хезмәткә тулысынча бик яхшы карыйлар. Үзен эшләрен бик җинтекләп башка чыгалар дип әйтәсе килә. Аларга бик зур рәхмәт. Бу 5-нче номерлы складка бик тиздән кырлардан икмәк, ягъни бөртекле культуралар кайта башлый. Аңарчы аны иске калдыклардан, чүпләрдән арындырырга кирәк. Башка хезмәткәрләр белән бер рәттән укучылар да бу эштә бик теләп булыша. Кулларында көрәк себерке уйнап кына тора. Абыйлар янәшәсендә бергә эшләү үзебезгә дә ошый диләр егетләр. Менә бу эш ошый. Бу İşte biz sebirəbiz, skladını җыештырабыз. Безне ашаталар бушка. 4 сәгать эшлибез. Укучылар биредә үз мәшгульлек үзәге аша эшлиләр. Аларга хезмәт хакының бер өлеше биредән күчә. Күп өлешен ялланган оешма түли. Бу 16 меңнән артыграк акча дигән сүз. Әлбәттә, тәүлегенә 4 кенә сәгать эшләп, бундый суммалар алу гаилә бюджетына, мәктәпкә әзерләнергә зур ярдәм. Мин бу юлы беренче тапкыр эшкә кергән. Акча эшләгәннән соң мәктәпкә әйберләр алырмын. Үсмерләрнең хезмәт эшчәнлеге беренче һөнәри күнекмәләрен формалаштырырга, аларның эшкә урнашу мөмкинлекләрен киңәйтергә ярдәм итә ди Зөлфәт Зарипов. Алар менә шушында йөреп, авыл хуҗалыгы тармагының күп эшләренең сиренә төшенәләр. Табынга килгән икмәкнең урау юлын үз күзләре белән күрәләр. Бу программа безнең өчен дә, алар үзләре өчен дә бик файдалы. Беренчедән безнең өчен безнең территория җыештырыла, алар хезмәтләрен күрәбез. Үзләре өчен алар эшкә йөренәләр, өйдә тик ятмыйлар, әз генә булса да үзләренә мәктәпкә бару өчен, нәрсәдер алу өчен, үзләренең кыяланган әйберләр алу өчен акча җыялар. Бу программа алга таба да булсын, без дә аларга ярдәм итәргә тырышабыз балаларга. Эшләргә өйрәнмәгән хуҗалык итә белмәс дип халкыбыз белеп әйткән. Татарстан хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының ныклы контролендәге үсмерләрне җәйге чорда эш урыннары белән тәэмин итү турындагы бу программаның асылы да шунда бит. Мәктәп үзагасыннан укучылар олы тормышка, хезмәткә әзерлекле булып чыгарга тиеш.
Икшерма кадет мәктәп интернаты базасында 18 июльдән 4 августка кадәр яшьлек балалар лагерының профиль сменасы эшләй. Шушы көннәрдә алар Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов белән очрашты. Әлеге сменада районыбызның иң актив, сәләтле 80 баласы ял итә. Барлыгы 5 отряд. Шартлар елдан-ел яхшыра. Һәм традиция буенча монда бер ял иткән бала алдагы елларда да килү теләге белән яши. Безнең инде монда тренерларыбыз бергә эшли. Безнең монда футбол, җиңел атлетика, шахматы, волейбол тренерлары буенча һәм өстәл теннис буенча тренерлар эшли. Көндәлек дәвремдә безнең көнгә 2 тапкыр тренировкалар үтә. Безнең инде балаларның яллары әйбәт булсын өчен поездкалар каралган. Без инде менә Сабага бассейнга барып кайттык. Тагын безнең Боз сарайына барасы бар. Шулай ук безнең инде бер экскурсиябыз бар, Болгар шәһәренә барып кайтасыбыз бар. Лагерь түләүле, ләкин республика дәүләт программасы нигезендә 50% кире ата-аналарга кайтарыла. 11 әйдәман тренерлар да балаларның ялы файдалы үтсен өчен фантазия белән эшли. Бик күп разъезд булды бассейнга, Валидова дворецка. Монда күп кешеләр әйбәт, например, безнең старший вожатый Альберт абый бик әйбәт. Безне ярата, учит безне много чему. Йөгерәләр, ярыш, теннис уйныйлар, волейбол уйныйлар, ярыш белән. Анда акча бирәләр грамота белән. Мин монда килдем, потому что миңа подружкалар, дуслар әйттеләр, что монда бик рәхәт, монда уйныйбыз, җырлыйбыз. Шуңа күрә мин монда килдем. Балаларның яхшы кәйфтә булуы, яңа дуслар табуы һәм рәхәтләнеп ял итүе иң мөһиме. Иртәдән кичкә кадәр аларның һәр сәгате язылган план нигезендә бара. Җыр һәм биюгә дә игътибар зурдан. Сайын дискотекалар уздыралар монда. Аларда без рәхәтләнеп көлеп җырлар җырлыйбыз. Беренче ел түгел, көн сайын безнең тренировкалар үтәләр. Без монда биебез, җырлыйбыз. Кызык әйберләр эшләп утырабыз. Без монда биебез, җырлыйбыз. Әле нәрсә генә эшлибез, веселый путевкалар. Монда бигрәк ошый. Балаларга туклану да ошый. Көнгә берничә тапкыр кайнар аш, тәмле ризыклар белән сыйланалар. Аларның канәгатьлеге, биредә ял итүнең рәхәтлеге, шат елмаюлы йөзләрендә чагыла. 90 яшын билгеләүче райондашларыбыз турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Түбән Шытсу авылында яшәүче Габдрахманов Салих Габдрахман улы 23 июльдә үзенең улы юбилеен билгеләде. Аны тәбрикләргә районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, Шытсу авыл җирлеге башлыгы Булат Мәүлетов һәм Шытсу хуҗалыгы җитәкчесе Адель Билаловлар килде. Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлау хатын һәм бүләкләр тапшырдылар. Салих абый күп авырлыклар күреп үсә. Ул үсмер чорга кергәндә илгә афат килә, сугыш башлана. 4 классны тәмамлауга Салих абый авыл агайлары белән тубал киеп орлык чәчә. Ат көтүедә көтә, икшәр ат үгез җигеп сукада сукалый. 1957 елда Югары Шытсу авылы кызы Нәсим апага өйләнә. Гаиләдә бер атлы 4 бала дөньяга килә. Балаларына үрнәк тәрбия биргән Салих абый һәм Нәсим апа. Ул бөтен гомерен туган ягына хезмәт итүгә багышлый. Гомере буе техника иярли. Колхозның алдынгы комбайнчысы була, күп бүләкләргә, мактау кәгазьләренә лаек була. Юбиляр тыл һәм хезмәт ветераны, аның эш стажы 49 ел. Бүгенге көндә кызы Рузия апа белән бер-берләренә терәк, таяныч булып гомер кичерә. Салих абыйның 6 оныгы, 3 оныкчыгы бар. Һәр кемгә рәхмәтле Салих абыйны авылдашлары да бик хөрмәт итә. Алга таба да аңа саулыкта, якыннарының игелеген күреп яшәвен телибез. 25 июль көнне шундый ук зур юбилейын Курсабаш авылында яшәүче Резида Гариф кызы Галимҗанова да каршы алды. Владимир исеменнән менә туган көнегез белән тәбрик итәбез. Шулай ук район башлыгы, социаль яклау бүлеге шәхсән үземнең исемнән тәбрик итәм. Туган көнегез, гомер бәйрәмегез котлы булсын, сәламәт булыгыз. Әнә шундый матур теләкләр яңгырады Резида апа хөрмәтенә. Туган көненнән алып зур авырлыклар кичереп, сынаулар аша үтеп килгән бүгенге көне юбилярның бик рәхәт, мул, тыныч һәм шатлыклы. Бәйрәме белән аны районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова һәм Курсабаш авыл җирлеге башлыгы Айзат Гыймадиевлар котлады һәм истәлек бүләкләре тапшырды. 4 малай, 1 кыз үстерде, Аллаһ шөкреме.
Бабайым да әйбәт кеше булды, әйбәт яшәдек. Колхозда эшләде, төрле эштә. Үзем дә шул төрле эштә инде шушында тудым, шушында үстем, шушында кешем җиткән хезмәтемә куйдым инде. Тормыш иптәше Рәхимҗан абый да үзе дә курсабашныклар 50 ел тигез гомер иткәннәр. Кызганыч, шатлыклы картлык көннәрен генә бер ялгызы кичерергә туры килә Резида апага. Рәхимҗан абый инде гүриясе. 5 баласының берсен, улын да җирләү ачысын татыган ул. Әтисе Гариф абый да сугышка киткән җиреннән кире әйләнеп кайтмый. Әнисе Фәхимәнең һәм 4 туган өчен олы терәк булып яшьтән нужа арбасына җигелә. Әти киткәндә 10 яшьтәйм. Мен 10 яшьлек балага җыламый шашамый да. Меңа әнигә булышып инде, мен тормышның авырлыгын меңа хәйран әлләрде ухаллаштыра биме. Ухаллага дирәк ботак салып, өстенә пишан салып, орманга барыр, орманнан кайтыр ягыйме. Шулай дип яшәдек менә. Баларны күргәннәр инде әни белән икесенеке бигрәк инде. Служниларда берәр атна унардан кайтмышы, теге скиртләр салып, вагон дияләр әле балар. Миндә теге бавылы тартып дияләр бителек. 16 яшьлек кызлар тартадыр инде идерин ул вагонны. Безнең әбиләрдә 50 хатыны милицияләр торадыр, әнинең әниләрендә. Алар бик яхшы тормышлы кешеләр инде әнинең әниләре. Шуның милициясенә хатыны зинахарлап дип, тоже 16 яшьтә дип справка бирде. Менә шул 16 яшьлек бала хатыннар белән 14 яшьлек кыз тау тартып вагон тиерләр. Симеттән безгә без bir post simere күтәреп кайтты, арпа симерәсе. Симеттән күтәреп. Ташуларга төшеп, шабаталар төшеп калдымы? Маскилар да төшеп калды. Җалмая симеттән bir post симере 16 кило. Җин балачага. Тамак тук, шунысы куанычлы, рәхәтләнеп яшисе дә яшисе, бүтән борчы бирмәсен Ходай. Ачлыкның үзәккә үткән вакытлары бер дә истән чыкмый Резида апа. Озын гомерле булуның сырын исә сабыр итә белүдә күрә. Ул вакытта тормышлар җиңел булмады инде, кая инде. Ипи эзләп, поляңа хәзер бар да ипи эзләп. Шулай дип йөрдек, үстердек багларны инде. Үземнең инде аякта чабата, серек белән күмәче, кышаткан шулпасы. Шулай дип яшәдек, шушы хәтле яшькә яшәренде буламаны. Канагат игесеге юк, Аллаһ Тәгаланың канагат, бик тә канагат име. Балаларым, малайларым багын, әни дип торалар, туганнар белән бик тату әйбәт яшәдек име. Аллаһка шөкер. Ул бик сабыр ия. Менә шул юкка барган итмәй. Әйе шүсәләмми. Аллаһ Тәгалә язганны күрмәйсә булмайды. Хәсрәтләнеп, кайгырып, җылап утырмый, җылап ала. Менә матур көйләр уйнасалар, татарча көйләр. Әйе. Менә шул вакытларда үзенә күздән яшь чыга дип җылый инде, кайсы көн сайын җылап алам ди. Яхшылап уйнасалар татарча көйләр. Юбилар бүгенге көндә улы Җәмил һәм аның гаиләсе белән яши. Килене Халисә апа белән дә алар гомер буе әниле кызлы кебек бер-берсен аңлап, оныкларын да карашып, йорттагысын барлап гомер итәләр. Казан шәһәрендә яшәүче кызы Нурзидә ханым бүген дә әниле булуыбызга сөенеп туя алмыйбыз дип барчасына рәхмәтен җиткерә. Бүген менә безнең әниебез Резида Гариф кызының улык юбилее. Аңа бүген 90 яшь тулды. Без аңа бәхетле, бәрәкәтле, хәерле гомерләр теләп калабыз. Аллаһ Тәгалә без аңа сәламәтлек белән гомер итәргә насыйп итсен. Без инде үзебездә әбиләр, минем дә ни димәк оныкларым бар. Һәм бу яшьтә әле әниле булу ул бик зур бәхет. Димәк, без үз өебезгә, туган авылыбызга шатланып, сөенеп, якты матур ут янып торган тәрәзәләргә карап, шатланып кайтабыз. Алга таба да туганнарыбыз белән, әни белән бергә, балалар белән бергә, оныклар белән бергә, шушы туган нигезебез исән сау булып, без шушы туган нигезләребезгә кайтып, очрашып, барыбызга да сәламәтлек белән гомер итәргә язсын. Әни безгә, безне тәрбияләп үстергән өчен авыр вакытларда бик зур рәхмәт. Ул бик сабыр, тыныч, мәрхәмәтле. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын аңа. Резида апаның күңеле чишмә суыдай саф, зихене ачык, һәркемгә мәрхәмәтле йөрәгендә урын бар. 10 оныгына, 8 оныкчыгына һәм барлык балаларына, якыннарына хәер дугада ул. Туганнары, күрше-күлән, авылдашлары белән аралашып, авылның ак әбисе булып, өйнең нуры булып яши. Аллаһы Тәгалә киләчәк гомерен дә бәрәкәтле, тыныч һәм бәхетле итсен.
Яратмыйча яшәү мөмкинме соң? Бу сүзләр Олы Кибәче авылында яшәүче Суфия һәм Габделмәҗид Шәриповларныкы. 56 ел бергә гомер итүче искиткеч матур пар белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. Алар икесе дә бер яшьтә, шушы авылда туып, уйнап, кечкенәдән хезмәт куеп үскәннәр. Башка егетләрне якын китермәгән Суфия апаның күңеленә юлны Мәҗит абый гына таба алган. Без икебездәге шушы Олы Кибәче авылыннан минем bu bunun yanına elemlerge ulaqatta isebem yok ya kurşu jigiti zata mingen degin kurşu jigiti minga söyleyindi ve şuşlaydı mingeniyim di göpşidi mine de yakın getirmedi di qırgıydı tegedi bu deyindi bu kadar min ul şulaydı geçtin tuqtalim aytam ol nindi qırgı nerse eken soğan dedi beytip min de satıp qarayım el dedim özümden başka şonday plan keldi kadar minip gittim Xudoy rahmet minga qırgılanmadı bit bu Мәҗит абый армияга яшьтәшләреннән бик соңарып китә. Бу гаилә хәле һәм башка мәсьәләләр белән бәйле. Аңарча җиң сызганып эшли, төрле һөнәрләргә өйрәнә, үй салып әнисе белән башка чыгалар. 5 елдан соң киттем мин армиягә. Хәзер шуннан соң әни монда өйдә авыртып калды. Монда әнинең артыннан йөреп, теге военкоматка барып инде, мин монда абый хат яза, ул башка чыккан инде. Әни шушай ката авырта дип әйтеп инде. Ну авыртса да ишәтә мин биттегенә кайтып ишкынып булмый хәзер. Хәзер военкоматтан йөреп, абый дагын, аннан соң шушы Аглам Җанабий дигән безнең күрше, ул шилпа председателе булып эшләде. Соңгы вакытта ул автобуста эшләде. Хәзер абый әйтә икән, әни авырта шушылай булай. Синең анаң бармы ни? Нишләп анаң әле синең аның малаемы ни? Алай булгач давай өйеңә алып кайт та кара диләр икән абыйга. Абыйның авызын тиз япканнар. Аглам Җанабий сөйләшеп, Мені военкоматтан, неден хәзер армиядан кайтардылар, тепini шақыртып, мен монда кайтып, туган тумашылар мен уга барып итәләр, анаң авырта бит, давай улым өйлән. Моңа хәзер мен бит жалынырга кирәк, давай өйлән. Кияүгә чык. Әйе, шушылай иттереп 3 көн узаттым да кайткачтан, 3 көннән соң өйдәгеләргә беркемгә бер сүз әйтмичә, мен моны җитәкләп алып чыгып киттем, кич белән, төнне белән. Шулай кавышканнан соң 56 ел парлы гомер сизелмәй үтеп киткән. Яратышып яшәгәндә тормыш авырлыгын, ваклыгын да җиңеп була. Моның шулай икәнлеген Шәриповлар яхшы аңлый. 3 кыз һәм 4нчегә бер малай алып кайтканнар. Радик хәзер гаиләсе белән төп нигездә яши. Мәҗит абый гомер буе колхозда техника иярли. Суфия апа төрле эштә хезмәт куйган. Алар хәзер дә бер-берсен кавышканда ярата. Йөргәчтән ничек булса да барасы бит инде яраттан минән ишеп яратмаска, яратмаслык түгел ул. Иң беренче бер цилиндрлы 4 такытлы дип атала инде ул. Шундый ДТ-20 дигән тракторга утырдым мин иң беренче. 61 елны утырдым мин аңа, 65 елны армияга киткәнче 5 ел эшләдем мин анда. Анда эшләгәндә мин каскилка белән борчак чаптым. Борчак җидем. Әле нитсәң мин менә бу Саба районында борчак чабу ул вакытта кул белән ие. Мин каскилка белән борчак чапканны күрсәтергә бөтен Саба районының директорын, председателен, главный агрономын и анда главный инженерларын җыеп бер басуга мин борчак чапканны күрсәтергә бер 100 кеше җыелды монда. Семинар бу. Монсы шушылай булды. Ул вакытта кул белән чабу бит инде борчакны. Яңадан грабеле бирделәр шушы пакуслый торган инде, шушы ук тракторга. Борчак пакуслап карарга куштылар миңа. Хәзер мин борчак пакуслап карыйлар, таптар дип курыкканнар, минем грабеле борчакны таптамый, борчакны ярмый. Шуның хәтле ошады монда директор ул вакытта Сабитов Равил Ибрагимович дигән кеше, Улдан килде, Хайдаров дигән кеше килде, главный агроном. Бик шаттылар, хәзер миңа давай борчакны көн-төн җыярга миңа. Нигә бригадирга әйтәләр инде. Син давай үзең булса да моның урынына бер семинарга эшлә, теге круглый сутки эшли алмый бит инде. Ярар үзем сөйләшәм минең белән, тыңлап торган малай түгел ул ди, тыңлар диде. Мин хәзер бер үзем генә суткысы белән борчак җыям.
Үрнәк булганы өчен 1975 елда өр-яңа К-700 тракторы бирәләр. Ул вакытта алар районда юк дәрәҗәсендә булган. Шул техника белән Мәҗит абый лаеклы ялга чыкканчы 25 ел эшли. Хәзер алар авылның иң бәхетле карт белән карчыгы. Ул Радик белән килене Гөлгенә дә 3 кыздан соң бер малай алып кайткан. Шушы авылда эшлиләр, башкалар сокланырлык итеп яшиләр. Әти инде ул безнең өчен зур трек инде хәзерге вакытта да ул нәрсә әйтсә шуны эшләп, әти белән киңәшләшеп, шулай итеп нитешле инде эшләрне күп советларны әти бирә инде. Әти белән киңәшләшмичә күп эшкә әти өйрәтә, Аллага шөкер, балта тотсак та техникасы бүтәненә дә әти инде. Әти советын бирә, без эшлибез киреңгенә. Бу йортка килгәндә инде мин үземнең төп йортка килгәнемне белеп килдем инде. Белсәм дәген иремне менә әти белән малайларын жаратканга күрә килдем. Хәзерге көндә бик рәхәтләнеп, матур итеп яшәп ятабыз. Әби белән бабайны бик яратабыз. Бәләкәйдән алар безнең белән инде. Балаларга ул әби белән бабай бик терәк инде. Бик якын күрәбез без аларны. Шул бик bütün эшкә дә өйрәттеләр, Аллага шөкер. Бәләкәй чакта да бер нәрсә без уенчыгыз ватыла икән, бабайга йөгердек. Бабайның bütün әйберләрен рәтләп бирде, Аллага шөкер. Әби белән шул ашарга пешерә өйрәндек инде. Бергә пешерә идек, әтинең эшне кайтышына да. Шул рәхмәт инде аларга, барысын да өйрәттеләр безне. Шәриповларның бергә уздырган 56 ел гомерендә төрлесе булган. Шатлыгы да, кайгысы да, авырлыклары да, бәйрәмнәре дә. Булар барысы да узган, онытылган. Ә менә мәхәббәт һәм хөрмәт әлегәчә сакланган. Бик яратышып яшәдек, Аллага шөкер. Ничә ел йөргәч инде, ул армияда мине калдырып киткәч, мин аңа тагын нәрсә дип әйтәм инде. Аллага шөкер, мин аны әйбәт кенә көтеп алдым армиядан дагын. Кайткач та Аллага шөкер, бик әйбәт кенә яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Киленебез дә бик әйбәт булды, күршедә генә булды. Кудагыйлар шунда күршедә генә була бит инде. Аллага шөкер, бик әйбәт яшибез. Эш, гаилә, балалар үстерү, оныклар сөю куанычлары белән гомер узуында сизмисең. Яр чакта гомер ничек тә үтә, ә олыгайган көнеңдә бер-береңә терәк һәм кирәк булуыңны аңлыйсың. Мәҗит абыйның кулыннан килмәгән эш юк. Шын ир-егетләргә хас 70 төрле һөнәрнең барысын да белә. Иң игътибарга лаеклысы ул ясаган тәрәзә рамнары, йөзлекләр, гармунда уйнап җырлау, моңлану да гаиләнең күркәм гадәте. Намуслы тормышларын туган җирләренә багышлаган мактауга лаеклы кешеләр алар. Киләчәктә дә пар канатлары кайрылмасын. Парлы гомер, ямьле гомер бит ул. Сез Одна информацион программасында районыбыз яңалыклары белән таныштыгыз. Хәзер реклама булар. Аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән калыгыз.